Исәнмесез, бөгелмә вакыйгаларына Хаят онлайн сәхифәсендә атналык күзәтү ясарбыз. Балалар бакчаларында глобаль үзгәрешләр. 2018 елда бөгелмәнең 3 оешмасы Татарстан Республикасының мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә капиталь ремонт ясау программасына керде. 22 санлы алтын балык, 6 санлы дюймовочка һәм 36 санлы елмаю балалар бакчаларында төзекләндерү эшләре бар куәткә алып барыла. Аларны яңарту өчен республика бюджетыннан якынча 52 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Ай ярым вакыт эчендә нинди эшләр башкарылуын, кайда тоткарлыклар булуын Бөгелмә мэры Ленар Закиров объектларга барып карап кайтты. Күзгә күз карап сөйләштеләр. Бөгелмә шәһәре мэры Ленар Закиров электр насослар заводының хезмәт коллективы белән очрашты. Биредә 800ләп кеше эшли. Үткән елда оешма 821 миллион сумга продукция җитештергән. Заводта тимер кую цехын төзекләндерәләр. Бу аның куәтен 2 тапкыр арттырырга мөмкинлек бирәчәк. Өстәмә эш урыннары да булдырылачак. Без һәр вакыт әзер. Бөгелмәнең 8 гаиләсе күмәк рәвештә беренче тапкыр ГТО нормаларын тапшырды. Бөтен гаилә белән хезмәткә һәм оборонага әзер зур гаилә уеннары Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы тәкъдиме белән оештырылды. Ярыш таләбе буенча әти-әниләрнең яше 49дан артмаска, гаиләдә мәктәп яшендә 2 яисә аннан да күбрәк бала тәрбияләнергә тиеш. ГТО комплексын югары нәтиҗә белән 6нчы мәктәптән Костиннар гаиләсе үтте. Алар беренче урында. Икенче урында лицейдан Булышевлар гаиләсе. 13нче мәктәптән Захретдиновлар 3нче. Бөгелмә данын республика ярышларында Булышевлар яклаячак. Бөгелмә Ньюс яңалыклар форматын үзгәртә. Социаль шелтәр киңлеген ярып кергән әлеге заман проектының авторлары гап-гади Бөгелмә егетләре. Башлап җибәрүче блогерлар идея дип янып йөри. Максатлары шәһәр һәм район яңалыкларын яшьләр аудиториясенә чыгару. Уникаль Instagram проект турында хәзер бөтен Татарстан хәбәрдар. Егетләр эшләүче яшьләрнең Татарстан киләчәген бергә төзибез республика конгрессында үз идеяләре һәм планнары белән уртаклашкан. Спикерлар игътибарына тәкъдим ителгән эшләрдән 5-се финалга чыккан. Бөгелмә Ньюс шулар рәтендә. Афәрин егетләр. Фантазия һәм чынбарлык яшь рәссамнарның күз аллавы иҗат күргәзмәсендә. Рөстәм Хәбиров һәм Лилия Рахманова үз эшләрен бөгелмәлеләр игътибарына тәкъдим итте. Рөстәмнең рәсемнәрендә фантазия, Лилиядә чынбарлык. Күргәзмәдә күпчелек эшләр график юнәлешендә. Якташларыбызның иҗат эшләре Туган якны өйрәнү музеенда урын алды. Күргәзмә апрель урталарына кадәр эшләячәк. Бөгелмәлеләр тавыш бирде. Сайлаулар вакытында участокларда эш ничек алып барылды? Шәһәр мэры туберкулезга каршы диспансерда нәрсә эшләп йөрде? Таныш түгел Бөгелмә, туган шәһәребезне яхшы беләбезме? Булар хакында сез Бөгелмә авазы сайтына кирип укый аласыз. Безнең белән булыгыз. Кабат очрашуга кадәр.